Социаль пакет хроник аурулардан интегүче кешеләргә түләүсез медицина хезмәте һәм кыйммәтле препаратлар алырга мөмкинлек бирә. Ауру кешеләрнең бюджеты өчен кайсы файдалы? Бу хакта киләсе репортажда. Моннан бер ел элек Алина Гүнешле инвалид булып теркәлә. Шуннан бирле көн сайын дарулар куллана. Кыйммәтле препаратларны даруханәдән терапевт рецепты белән ала. Этим пакетом я пользуюсь около года, но преимущество в чем? В том, что... Бу пакеттан мин бер елга якын файдаланам. Дарулар бушлай булгач, мин акчаны янга калдыра алам. Хәзер препаратларны өзлексез алу мөмкинлеге бар. Ул яктан бернинди дәгъвам юк. Ташламалардан файдаланучыларга ел сайын социаль пакетны яки ташламаны акчалата алуны сайлау бурычы тора. Акча алырга теләүчеләр еш кына ел дәвамында авыр хәлдә кала. Даруга акчалары җитми. Бигрәк тә кыйммәтле препаратлар кирәк булса. Получать льготные рецепты, они так обращаются в поликлинику. Ташламалы рецептлар алу өчен авырулар поликлиникага килә, даруларны дәүләт даруханәләреннән алалар. Бу пациентлар өчен отышлырак, чөнки дәүләт ярдәменә таяналар. Социаль пакетны яки акчалата түләүне 1 октябрьгә кадәр сайларга кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.